Әне тормышта иң мөһим нәрсә ул? Иң мөһим саулык майым. Аннан соң бигрәк тормыш вакытың җиткәч, семьялану, балалар, алар бик зур байлык балалар булу майым. Баласыз кеше ару бәхетсез. Андыйлар да бар. Бар шул да. Байлыклар нәстәләрдер. Дөньяга майым Аллаһ Тәгалә кунакка гына җибәргән. Бөтенебезне. Кемгәдер әзрәк торырга, кемгәдер күбрәк яшәргә биргән. Ул майым Аллаһ Тәгаләнеке. Сөйләсәң, әле шунардан минем нәрсә гөнаһлыгына булмый. Нәрсәтән дөньяның җәннәтендә торабыз әле халык. Да, они. Майым, дөньяның җәннәтендә торабыз. Гөнаһлыгына булмый шулай атып мин атам. Безнең бит ул вакытта халыкның азап күрүе. Майым. Allah, ничек соң бу тормышны насар дияргә. Күт карават кап, күт чия кап тәне, күт куржауник кап, билусы ва юг инде үзгә емесле яда була. Күт